Бір мәл синде. Иртәнге кояш нурларын вакытында күрерсең. Шол шешеңне салмак кына тылым итеп өрерсең. 3 сәгатьтән шалтырыйсы сәгатьне көйләмәссең. Сәхнәләрдән хискә бирелеп шигырьләр сөйләмәссең. Озын юлда колакчыннар алмашыныр йокыга. Имтихан турында сүзләр салмас сине куркуга. Иртәнге, төшке, кичкене ашарга онытмассың. Суда бик тиз йөри торган кахвалар ясамассың. Иртә торыр өчен шулай ук бик иртәләп ятарсың. Яндырмассың ашыгудан күлмәгеңнең якасын. Син сибә башларсың бер көн башка төрле хушбуйлар. Җирдән генә атлап барыр. Галәмдә очкан уйлар. Шул вакыт син сагынырсың ул йокысыз яшьлекне. 20 яшьлек күңелгә киеп бер карт битлекне көзгедән сиңа багарлар ут очкын чәчкән күзләр. Бер кат суга, бер ноутка салып тилерткән сүзләр яңгырарлар кайтаваздай иләсләндереп башны. Йөз сырлары тигезләнмәс, җыермасаң да кашны. Мин ышанам, килер ул көн. Ашыкмый гына килсен. Нәкъ бүгенге кебек ул да алсу күлмәген кисен. Еллар аркылы караучы картлыгым булай диде. Тирән итеп сулыш алып, нинди шәп яшьлек иде.